Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, qadrli dostlar. Bugün biz sizinle bilen Ramazan ayına әзерләнү турында сөйләшербез. Elhamdülillahi Rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Rasulihil Kerim ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Şundan da Ramazan ayı bik zor kunak. Hem ol kunak bizge güçlenişler bilen kile, bülekler bilen kile. Ama da lekin kunakны karşı alır aldından biz de әзерләнергә тиешбез. Hem бигрәк тә Ramazan ayı бәрәкәтле, нурлы һәм Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән мул булуын теләсәк, без берничә гамәлне үтәп, Аллаһ Тәгаләнең шушы кадерле кунагын матур иттереп, тиешле рәвештә каршы алырга тиешбез. Алла белсә. Һәм мин сезгә бүген берничә серен ачып куйым. Беренчесе, ул да инде Ramazan ayı килеп җитер алдыннан, әле яки инде беренче көннәрдә дә дип әйтеп була, без дуа кылсак бик хәерле булыр. Дуа кылып, ягъни, мәсәлән, Аллаһумма баллигъна шахр Рамадан варзукна фиһи амалус салих ва кабул дип сорасак бик күркәм булыр. Ягъни, я Раббым, татар телендә дә әйтеп буланы. Я Раббым, безне Рамазан ayına ирешергә насип әйлә. Ягъни, Рамазан ayına эләгеп, ия булып, Рамазан ayын изге гамәлләр белән мул кылып, шушы гамәлләребез кабул булып, Аллаһ Тәгалә алдында бу дөньяда һәм киләсе ахират дөньясында да сөенеш китерсәләр иде дип дуа белән каршы алсак иде. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам да шушы дуаларны укып, Аллаһ Тәгалә хузурында алдан ук, ягъни Рамазан айы алдыннан ук әзерләнеп Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйбыз, шушы Рамазан айының бәрәкәте, изгелеге, игелеке белән нурланып, Аллаһ Тәгалә алдында кабул булсын шушы изгелекләр дип сорасак бик күркәм булыр. Икенчесе, ул да инде истигъфар. Ягъни Рамазан айы килгәнче без күңелебезне пакландырыйк. Гамәлләребезне матур, күркәм, саф кылыйк. Күңелләребезне бигрәк тә пакландырып, астагфируллаһ, астагфируллаһ аллазӣ ла илаһа илля һуәл ҳайюл ҡайюм ва атубу илайһ. Яки башка истигъфар дуалары күңелебез белән үзебездә гөнаһлар, хаталар һәрберебезнең бар. Пәйгамбәрбез әйтә, һәрбер адәм баласы хаталы, әмма дә ләкин хаталанган бәндәләр арасында иң хәерләре хаталарын күреп, табып, үзгәртергә теләгән һәм пакланып, тәүбәгә килгән, Аллаһ Тәгалә алдында шушы гөнаһлардан пакланган бәндәләр дип килә. Шуңа күрә, бик матур дуа бар. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның иретеп калдырган дуасы Сәййидул истигъфар. Аллаһумма анта рабби ла илаһа илля ант халактани ва ана абдук. Шушы дуаны, ул озын дуа, аны табып, укысагыз, бик күркәм булыр, аның бәрәкәте дә зур. Мәсәлән, кунак килер алдыннан без иебездә җыештырабыз бит. Пакландырып, тузаннарын сөртеп, пакландырабыз, әшәкедән чистартабыз. Шулай ук кадерле кунак Рамазан айы килер алдыннан күңелебезне пакландырсак иде, гамәлләребезне чиста, ару, пак кылсак иде. Алла белсә. Һәм өченче гамәл, ул да инде Аллаһ Тәгалә алдында бигрәк тә ул ният. Ният. Рамазан айы алдыннан ук, яки беренче көннәрдә без Аллаһ Тәгаләгә шин күңел белән, телебез белән, күңелебез белән ният кылыйк. Я Раббым, шушы изге Рамазан айын изгелекләр, игелекләр белән мул кылыйк. Уразалар тотып, таравих намазларын укып, шушы Рамазан айын Коръән укып, садакалар биреп, туганнар элемтәсен ныгытып, шушы изге гамәлләребезне планга кырыйк. Ягъни, шушы Рамазан айында шуны эшләсәм иде дип ният кылсак һәм Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорасак, я Раббым, шушы изге ниятләребез тормышка ашып, Аллаһ Тәгалә алдында үтәлеп, Алла белсә, кабул булган изгелекләр җөмләсеннән булуын насип әйләсен дип, ниятләр кылып, дуалар белән Аллаһ Тәгаләне шушы изге Рамазан айы алдыннан
Өзебезгә план корсак иде, ният кылсак иде. Ансы да бик күркәм. Һәм чыннан да, әгәр дә төрле сәбәпләр буенча, бәлки без уразаны тотып бетерә алмасак, яки төрле сәбәпләр буенча без кайбер ниятләребезне үти алмасак, әмма дә ләкин күңелебездә чын ихлас күңелдән ул гамәлне үтәргә теләк булса, Аллаһ Тәгалә үтәгән кебек үз рәхмәте белән безгә гамәл дәфтәрләребезгә яздырыр алабызса. Һәм шулай ук Рамазан айы алдыннан, яки беренче көннәрдә үк Рамазан айы алдыннан, без Рамазан айының уразасы ничек тотыла, ният ничек кылырга, нинди гамәлләр уразаны боза, нинди гамәлләр бозмый, кайсы гамәлләр яки сүзләр Рамазан айының савабын киметә. Шуны да өйрәнсәк иде, чөнки Рамазан айының һәрбер мизгеле, һәрбер көне, һәрбер гыйбадәте бик зур дәрәҗәле һәм кат-кат кабатланыр, артыр савабы аның ала бирсә тагын да күбрәк булыр. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрнең берсендә әйтә: әгәр дә бәндәләр бер көн уразаны югалтсалар, һәм шушы бер көннең уразаның бәрәкәтенә ия булык әле дип, 100 ел дәверендә ураза тотсалар да, шушы бер көн калдырган, сәбәпсез калдырган уразаның савабына ирешеп бетә алмас дип килә. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, әзерләнеп калыйк. Үзебезне, күңелебезне, гамәлләребезне пакландырып, Аллаһ Тәгаләнең кадерле кунагына әзер булырга насип әйләсен. Һәрберебезгә дә Рамазан айын изге, кабул була торган гамәлләр белән мул кылып, Аллаһ Тәгаләгә адым-адым якынайырга насип әйләсен. Шушы изге Рамазан айының айрым ахырына Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрнең берсендә әйтә: "Мен сама Рамадан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi." Әу кәма калә. Пәйгамбәрбез әйтә: кем шушы Рамазан айын изгелекләр, игелекләр белән мул кылса, анарга ахырыннан бөтен гөнаһлары гафу ителеп, бәрәкәт белән, нур белән мул булган килеш, Аллаһ Тәгалә алдында гөнаһлардан арынган, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә якынайган бәндәләр дәрәҗәсенә ирешер шәт иншаллаһ. Шушы улуг бүләккә ия булыр. Шуңа күрә файдаланып калыйк, Аллаһ Тәгаләгә шушы изгелекләр белән якынайырга насип әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ Тәгалә уразаларыбызны, изге гамәлләребезне кабулларан кылсын.